Kim бар анда? Рәсил, сезнең комендант. Комендант келген. Нәрсе болды екен? 1 минут, Расил әфәнде. Хәзер ишекне ачам. Исәнмесез? Исәнмесез? Расил әфәнде, ярдәм кирәкме? Юк, сез нишлисез? Дустым кунакка килгән иде. Без бергә сөйләшәбез, телевизор карыйбыз. Телевизорыгыз бармы ни? Әйе? Мин һәр бүлмәне карап йөрим. Эт эзлим. Бүлмәгездә эт бармы? Эт? Юк. Ни өчен сорыйсыз? Син беләсең бит инде. Монда эт белән керергә ярамый. Ә бу катта кемдер эт белән йөргән. Сездә түгелме ул? Монда беркем дә эт белән кермәде. Теге бүлмәдә яши торган кешеләрдән нигә сорамыйсыз? Аларда да эт булырга мөмкин бит. 345-нче бүлмәдәме? Әйе. Аларда эт бармы? Кай вакыт аларга дуслары эт белән килә? Шулаймы ни? Рәхмәт. Карыйм әле.